Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствую вас, дорогие друзья. Минем исемем Рамил. А я Алина. Без икебез дә Халыклар дуслыгы орденлы Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты Государственного ордена Дружбы народов ансамбля песни и танца Республики Татарстан. В нашем коллективе работают более 100 человек. А вы хотите узнать о них поближе? Тогда смотрите нашу передачу Творческая среда. «Иҗади чәршәмбе». Исәнмесез, кадерле дуслар. Иҗади чәршәмбе тапшыруының чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге тапшыруыбызның герое Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең җырчысы Инзилә Сәмитова. Инзилә, хәерле көн. Ничек хәлләрең? Әкрен генә Рамил үзегездә. Аллага шөкер. Инзилә, менә синең белән күптән тапшыру яздырасы килә иде. Менә ниһаять шушы теләгем тормышка ашты һәм безнең тамашачыларыбыз да бүген синең турында күп мәгълүмат беләләр дип уйлыйм. Бүтән геройларыбызга иң беренче бирелә торган сорау: кайда тудың, кайда үстең, кайда укыдың? Тумышым белән мин үзем Рамил Яшелүзән районыннан күп шәхесләр бүләк иткән. Күңелемә үтеп кереп, музыка дөньясына мәхәббәт уяткан опера җырчысы Усман Әлмиевнең туган авылы Акъегет авылында дөньяга килгәнмен. Инде беренче сыйныфны Акъегет авылы урта мәктәбендә укып, соңыннан гаиләбез белән Яшелүзән шәһәренә күченеп киттек. Анда инде укуымны татар гимназиясендә дәвам иттем. Балачагың нинди хатирәләр белән истә калды? Бары тик җылы, якты хатирәләр белән Рамил абый. Инде менә шәһәргә күченгәч, мине музыка мәктәбенә укырга бирделәр. Музыка укытучы миндә сәләт күрде. Кызыгызда сәләт бар дип, кызыгызны музыка мәктәбенә бирегез. Кыскасы дигәндә, Рамил абый, менә укытучылар татарча белми, мин урысча белмим. Менә шушындый авырлыклар булды дигәндә инде. Мин бит инде җырлыйм дип кирдем бит музыка мәктәбенә. Музыкальная литература, сольфеджи, фортепиано дигән дәресләр. Мин бит инде авыл кызы белмим бит инде, аны авыррак бирелде дим инде. Яшерен батырын түгел, ташысы килгән вакытларда булдым. Әйтәм, әни укымыйм. Әни кирдең икән, укып бетерәсең. Йөрмисең алай. Укып бетердем, Рамил абый. Үземне тормышымда хәтта иҗат белән бәйләрмен дип уйламадым мин. Инде 9-нчы сыйныф җиткәч, мине барысы да медицина юлы белән баруымны теләделәр. Нишләптер барысы да шулай дип уйладылар. Менә күңел тарта башлады иҗатка. Инде вокал укытучында, Алсу Камиловна да, әйдә музыка киләтенә үзеңне сынап кара ди. Кем
белгән, бәлкем үтерсең ди. Инде мине әзерләп киттек музыка көллиятенә, консультациялар үтте. Консультация көненә кергәндә инде Венера Хасановна, Ания Хәлимовна утыралар, барысы да инде тыңлап, алар уңай бәя биреп, без сине экзаменнарда көтәбез, синең барлык мөмкинлекләрең бар дигәч, имтиханнарны биреп, мин Казан музыка көллияте студенткасы. Нинди зур бәхет әйме? Әлбәттә, Рамил. Менә әти әниең синең кемнәр? Алар нинди һөнәр кешеләре? Минем әниятем бары тик гади кешеләр. Әни минем медицина өлкәсендә эшли, әти инженер. Ну, кыскасы әйткәндә, алар авыррак кабул иттеләр, Рамил абый. Менә медицина өлкәсенә китүемне теләделәр дидең. Бу инде синең әниеңнең теләге булгандыр инде, име? Күбесенчә, ну, яшерен батырын түгел инде, медицинаны укып бетерәсендә эш бар диләр. Кая барма, эш булачак. Әйе. Кызым, артист эше юк бит инде, акчасы юк бит. Кая эшләргә керәсең? Менә шушыннан борчылып тора Рамил абый. Чөнки Әйе. алар үзләре дә беләләр. Синең телевизорда балкыйсың килә икән, акча кирәк. Яшерен батырын түгел. Алар инде менә аны булдыра алмабыз дип инде алар реалистлар булгандыр инде Әйе, Рамил әйе. абый. Ул яктан аларны да аңлыйм. Һәм аларга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Алар булмаса, бүгенге көндә мин андый уңышлыкларга ирешә алмас идем. Алар синең бәхетле булуыңны теләгәннәр инде. Һәм телиләр дә, шулай бит. Әйе. Һәр әти әни бит инде үзенең баласын миңа калса нинди генә һөнәрдә булса да, нәрсә белән генә шөгыльләнсә дә бәхетле булуларын тели. Әйе, Рамил Әйе. абый. Миңа калса алар синең музыка көллиятендә уку башлавың белән горурланганнардыр. Һәм бүгенге көндә дә синең белән горурланалардыр дип әйтәсем килә. Горурланалар, әлбәттә. Алардан сорыйлар, кызыбыз кайда эшли дип. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә дигәндә кеше бар бит инде, шакката бит Әйе, инде, әйе. кызыгыз шушында югары урында эшли икән дип, әлбәттә, алар бик горурланалар, Рамил абый. Бик яхшы. Менә балачак хатирәләрең дип әйттем, тагын нинди хатирәләр белән истә калды? Менә без синең белән бер сөйләшеп утырганда, син әйткән идең, менә артистлар еш булалар иде бездә дип. Әйе, ул вакытта минем әни әле бик кичкенә булган. Минем әни 10нчы бала гаиләдә. Барлык алар 11 бала. Һәм инде менә әнинең сөйләүләре буенча, авылда бит инде еш артистлар концертлар белән йөргәннәр бит. Һәм бит инде ничек әйтергә, менә концерт куялар, алар кемдәдер кунырга киләләр. Икенче көнгә бүтән уже локациягә Әйе, китәләр әйе. дигәндәй бит инде. Һәм менә безнең авылыбызда, Күгәй авылыбызда, безнең Дәвани йортында еш артистлар күп булган икән. Шушындай дәрәҗәле артистларны аларны чиста пөхтә хуҗаларга кертә торган булганнар. Һәм инде аның берсесе хуҗасы минем Дәвани булган. Аны чиста ыркыя дип йөрткәннәр, тәхәллүсе шундый булган инде. Һәм инде шушындай биек җырчылар арасында шушындай кунаклар бездә булган. Ул Габдулла Рәхимкулов, ул Халисә Бигичева, Зөһрә Сахабиева. Бик күп артистлар Әйе. аны яна әйтеп бетергесез. Менә бит нинди тарихиме, Әйе. шундый зур шәхесләр сезнең инде туган нигезегездә Туган булуы. нигез, әйе. Бәлки инде синең менә булачак профессияңа да, булачак һөнәреңә, шөгылеңә дә тәэсир иткәндер дип уйлыйм. Шулайдыр дип уйлыйм. Минем Дәвани үзе дә җырманга бик гашык кеше булган, Рамил абый. Гел миңа инде исән чагында Зәңгәр күлмәк җырын җырлата иде. Иң яраткан җырларның берсе шушы Шулаймы? иде. Әйе. Әйтеп үткәнебезчә, инде Казан музыка көллиятенә укырга кирдең. Анда укытучың кем булды? Әйдә, аның турында да сөйлә. Укытучы минем шулай ук Татарстанның халык артисткасы. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә солистка булып эшләгән Туйшева Ания Хәлимовна. Аның классына
килеп эләгергә насыйп булды, Рамил абый. Димәк, синең инде тагын бер хыялың тормышка ашты, димәк, беренчедән күллияткә укырга килдең, икенчедән шушы зур остазда уку бәхте насыйп булды, димәк. Ания Халиловнага килгәндә таләпчән кеше. Әйе, дәрескә әзерләнеп килмәүне яратмый иде. Сүзләр өйрәнеп килмәгәнсеңме, или гомумән җырны, анда ноталарын, ниләрен өйрәнеп килмәгәнсеңме, ул инде андый ниләрне яратмый иде, Рамил абый. Нинди әсәрләр башкардыгыз менә уку дәврендә, халык җырларымы яисә инде безнең рус һәм чит ил классик әсәрләрендә башкардыңмы? Классик әсәрләр әлбәттә. Рус телендә җырладык, итальянча да җырладык, татарча да җырладык дигәндә, татар халык җырлары дигәндәй, ул Бөдрәтал, Зөбәрҗәт, Сибилә чәчәк, шушындый җырлар, һәм инде Ания Халиловнаның үзенең махсус сборнигыннан җырлар, әсәрләр җырларга насыйп булды дигәндәй. Менә һәм барыбер күбрәк ансамбль репертуарындагы булган җырларга, җырлар өйрәнергә насыйп булды, Рамил абый. 2023 елда Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле Ания Халиловнаның мастер-классын төшереп кайткан иде. Бу Краснодар шәһәрендә төшерелде. Шушы мастер-класстан әйдәгез бер классик әсәр тыңлыйк әле. Вдох хороший. Плотнее все. Зевочек хороший. Вперед звучок. Хорошо. Да, немножко больше движения. Движение. Вдох. Движение хорошее. Пошла хороший. На пиано не забудьте идти, там сначала. Ты развитие ляс. Инзилә, инде менә безнең мәшһүр Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә килеп керү тарихыңны сөйлә. Ансамбльга килер алдыннан мин Сәйдәш мәдәният үзәгендә эшләдем, баш администратор булып. Һәм инде мин ансамбльдә эшләргә бик зур теләгем бар иде, Рамил абый. Мин күлияттән сонда килдем, ләкин мине яшь чикләвеннән алмаганнардыр. Югары уку йортына керәсең инде, әйтәм, керәм, уку бетергәч, янәдән безгә килерсең дип әйттеләр миңа. Сәйдәшкә киттем, Сәйдәштә эшлим һәм соңгы елларны Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле безгә Соңгарада бик еш концертлар белән килә башлады. Хәзер инде үзем дә эшлим бит инде, тиз генә башны тыгып алам да концертны карыйм бит инде, менә шуның кадәр эшлисе килә. Хыялланасың инде, шунда шулар янында бастырырга дийлеме? Кызыксынам бит инде, артистлар килә бит инде безгә, күреп торам бит инде барысында. Һәм менә карыйм да, мин нәрсәдән ким монда эшләмәс өчен, Рамил абый, белмим нишләптер менә шушындый фикер килде миңа. Ания Халиловнага шалтыраттым, Ания Халиловна әйтәм, ансамбльгә эшләргә барасым килә, ниндирәк әсәрләр сайлыйм прослушиваниегә барырга. Ул инде миңа киңәшләшеп алдык та, мин ансамбльгә прослушиваниегә килдем, Рамил абый. Каушадым инде, Рамил абый. Нәрсә җырлаганын хәтерлисеңме? Хәтерлим, Бөдрәтал җырладым. Бөдрәтал. Эрбетне җырладым.
Бу бит авыр җырлар. Авыр җырлар. Бар, менә мин аларның госэкзаменда җырлаганым. Шуңа күрә алар более впетый дигәндәй, шушы әсәрләрне җырлап чыктым да. Инде хормейстер ошатты. Урын юк иде, ләкин миңа мөмкинлек бирделәр репетицияларда утырырга. Килеп утырган, мин килгәли идем бит инде хәтерләсәгез. Һәм инде через полгода миңа инде шалтыратып чакырдылар ансамбльгә эшләргә. Сөендеңме? Сөендем, Рамил абый. Менә шушы синең зур хыялың тормышка аштымы? Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләү хыялы. Инде ничә ел шушында хезмәт итәсең? Инде менә 3нче сезон китте. Рамил абый, менә кыскасы әйткәндә, мин менә ансамбльгә күптән гашыйм. Мин шушы матур милли костюмнарга гына гашык була торып ансамбльгә эшләргә киләсем килде, Рамил абый. Шулаймы? Миңа менә шушы матур костюмнарда басып тору минем өчен инде горурлык иде. Мин шуның кадәр шушы костюмнарга гашык идем. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле 2025 елның 9 гыйнварында Җиде Мәрҗән халык кадре дип исемләнгән музыкаль спектакль тәкъдим итте. Һәм шушы спектакльдә син төп рольләрнең берсе Энҗе ролен башкардың. Менә әлеге спектакль турында сөйләп китсәң, без бик шат булыр идек. Беренчедән режиссерларга һәм сәнгать җитәкчебезгә зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Миңа шушы бош рольне тапшырганнары өчен, Рамил абый. Минем өчен, әлбәттә, минем карьера өчен, мин әле башланып килүче артист кына, миңа инде шушындый төп роль бирделәр. Беренчедән аларга бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Менә шушы рольгә әзерләнү сиңа авыр бирелдеме? Нинди кыенлыклар белән очрашырга туры килде? Авыр бирелде дип, Рамил абый, беренчедән монда менә чыктың да җырладың түгел. Монда хәрәкәт тә бар, монда сөйләм сүзе дә бар дигәндәй. Җырларга да кирәк. Үзеңнең менә эмоция ягыннан да күрсәтергә кирәк. Каядыр елыйсыңмы син, каядыр елмаясыңмы син дигәндәй. Минем өчен авыррак булды, чөнки бу минем өчен беренче менә шушындый роль дигәндәй. Репетициялар миңа калса җиңел үтте. Һәм инде ничек әйтергә, Фәнилгә зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Аның белән гел репетицияларда бергә булдык бит, кирәкле вакытта әрләде дигәндәй, кирәкле вакытта мактады дигәндәй. Димәк, әле Фәнил дә сиңа үз киңәшләрен бирде, әйме? Әлбәттә, аңар
Фәнил инде безнең шулай ук төп рольне башкарган егет. Әйе. Рамай ролендәйме? Рамай, Сез аның белән инде шушлай матур гаиләне тудырдыгыз, име, әлеге спектакльдә. Булачак тормышыңны ничек күз алдына китерәсең? Менә булачак тормыш иптәшең синең нинди кеше булырга тиеш, нинди сыйфатларга ия булырга тиеш һәм гомумән менә гаилә турында уйлыйсыңмы? Әлбәттә, уйлыйм, хатын-кыз өчен ул инде гаилә кору дигәндәй, дәвамчыңны тәрбияләү дигәндәй бит инде ул минем өчен беренче урында гаилә инде ул, Рамил абый. Инде без ничек әйтергә, безгә кичкенәдән инде әби-бабайлар сеңдереп үстергәннәр. Синең хәләл җифетең мөселман булырга тиеш дип индейме. Шушы йолаларны, гореф-гадәтләрне барсын күрсәтеп үстергән балалар бит инде. Ничек инде без менә минем беренче урында гаилә. Анар уже карьера дигәндә, ни белмим, ул дөресме, юкмы, һәр кешенең төрлечәдер инде ул, Рамил абый. Минем хәләл җифетем сабыр, эшчән, юмарт булырга тиеш. Инзилә, менә син үзең әле яшь булуыңа карамастан, инде шушы Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә дә инде шушындый иҗат юлы белән шөгыльләнүеңә карамастан, бик күп конкурсларда катнашасың. Менә шуңа вакыт каян табасың? Рамил абый, вакытта була ул. Бары тик теләк кирәк. Өлгергән кеше барысына да өлгерә бит инде ул, Рамил абый. Әйе, мин икенче сезоны конкурсларга бик бай булды. Бары тик барысында да теге ничек әйтергә, югары урыннар алып кайттым һәм минем өчен дә иң төп конкурсларның ул Вахапа фестивале булды, Рамил абый. Беренче урын алдым. Минем өчен дә бу бик зур дәрәҗә дигәндәй, һәм инде Рифат Әхмәтовичка бик зур рәхмәт. Баку каласына барып кайтырга насыйп булды. Үзебезнең анда яшәгән милләттәшләребезгә үземнең Зөбәрҗәт җырын җырлап кайтырга насыйп булды. Киләчәктә тагын нинди конкурслар менә синең күз алдында тора? Нинди бәйгеләрдә катнашыр идең? Киләчәктә Әлфия Абзалова конкурсына барып кайтыр идем. Әлегә менә әле юк әле ул 2нче елга була дип ышандырдылар дигәндәй. Миңа калса инде мин инде bütün барлык конкурсларда да катнашып кайттым. Рамил абый, күптән түгел менә Уфага барып кайттым. Анда 2нче урын яулап кайттым. Инзилә, менә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә 90-га якын артист хезмәт итә. Булар инде сәхнәдә эшләүчеләр. Менә шуның кадәр күп санлы коллективта сиңа яшь кызга ияләнеп китү авыр булдымы? Рамил абый, менә мин килдем бит инде. Яшерен түгел, безнең хор коллективы барыбер өлкәнрәк бит ул, бүтән коллектив ниләргә караганда инде. Үземнең хор төркемемә бары тик олы рәхмәтемне белдерәсем килә, Рамил абый. Менә мин килдем, мин бер нәрсә белми идем. Хәрәкәтен күрсәтеп, җырның партияларын минем белән өйрәнеп дигәндәй, ничек калфак кияргә кирәк, ничек күлмәкне дөрес кияргә кирәк, ничек чәчне үрергә кирәк, алар мине барсына өйрәттеләр. Хор минем коллегаларыма зур рәхмәтемне әйтәсем килә, алар алдында мин баш иям. Ничек авыр булмасын, Рамил абый, яшь кыз, миңа 21 яшь иде хор төркеменә килеп кергәндәй, бер нәрсә белмим, Рамил абый, концертларга чыга башладым. Концертлар үзенчә миңа авыр бирелә иде. Һәрбер концерттан соң җылы идем, Рамил абый. Инде әнигә дә шалтыратып әним әйтәм, эш иялмим әйтәм, миннән бу булмас ахры. Кызым кайда җиңелди?
Түз дидеме? Кая сине кул җәеп көтәчәкләр ди. Бу син моңар укыган ди. Бу синең менә ничек әйтергә профессияң ди. Син моны булырга тиешсең ди инде. Һәм инде менә шулай әкренләп эшләп китеп җаен таптым, Рамил абый. Җайлап кына эшләп киттем. Менә ничек җаен таптың? Сырын әйт әле. Сырын дигәндәй, мин үзем конфликтный кеше түгел, Рамил абый. Мин сүз куптарып йөрмим, мин олыларга каршы эндәшмим, урышышып йөрмим, минем андый гадәтем юк. Инзилә менә син дөрес эшләмисең, дөрес эшләсәң, ярар дип кенә башымны иеп китәм, Рамил абый. Теге тавыш куптыра торган кеше түгел мин. Бу инде синең безнең менә үзләренең иҗат юлларын башлаучы яшь артистларга киңәшләрең булды инде, димәк менә шушындый сыйфатларга ия булсагыз, сезгә инде бер нинди коллективта куркыныч түгел, әйме? Әйе, баш күтәреп йөргә кирәкми, Рамил абый. Коллективта алай йөреп булмый. Без бердән булырга тиеш, без тату булырга тиеш. Шуңар күрә миңа калса простой кеше булырга кирәк. Без бер ансамбль булырга тиеш, шулай бит Әйе, инде? Рамил абый. Инзилә, тапшыруыбызның ахырында әйдә инде синең киләсе планнарың турында сөйләшик. Киләчәктә нәрсәләр җырларга теләгең бар? Ансамбльдә үзеңне ничек күз алдыңа китерәсең? Киләчәктә күбрәк халык җырларын җырлыйсы килә, Рамил абый. Ул инде Бедрәтал җырын эшкәртсеннәр дигәндәй иде инде. Сакмарсу җырын шулай ук һәм күбрәк дуэтлар да җырлыйсы килә. Мин менә ничектер менә безнең дуэтлар аз дигәндәй күбрәк дуэтлар булсын иде, Рамил абый. Менә шушыны телим. Бик яхшы, бик яхшы. Димәк инде синең ансамбльдә төпләнеп, шушында нигез салып инде алга таба тагын да зур иҗади кылач белән эшлисең килә, әйме? Әйе, Алла бирсә. Менә безнең тамашачыларыбызга нәрсә әйтергә теләр идең? Менә син үзең әле яшь артистка буларак, ансамбль җырчысы буларак, менә тамашачыларга нәрсә теләр идең? Алар безгә карата нинди булырга тиеш? Менә алар гомумән безне яраталармы? Яки инде синең аларга тагын киңәшләрең бармы? Әлбәттә яраталар, Рамил абый. Яратмасалар безнең концертларга килмәсләр иде бит. Әйе, дөрес. Бары тик исәнлек саулык телим. Дөньяларыбыз тыныч булсын, авырмагыз, бердәм булыйк. Амин, шулай булсын. Инзилә, менә бүгенге тапшыруда катнашканың өчен сиңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки без барлык тамашачыларыбызны үзебезнең олы артистларыбыз белән бер рәттән яшь артистларыбыз белән дә таныштырып барырга тырышабыз. Һәм инде алар бүген кыска гына булса да синең турыда мәгълүмат алдылар дип уйлыйм. Әле без синең белән тагын Алла бирсә, тагын 3-5 елдан, 10 елдан да тапшыру яздырабыз дип өметләнәсем килә. Сиңа инде алдагы иҗат юлында зур уңышлар телим. Киләсе очрашуларга кадәр дип әйтәсем килә. Рәхмәт бик зур, Рамил абый. Сиңа рәхмәт.